Зәйлеләргә салымнарны 1 декабрьгә кадәр түләү кирәклеген искәртәләр. Кызганычка каршы, шәһәр районыбызның барлык халкы да салым түләү буенча үзләренең конституцион бурычларын үтәми. 2 декабрьдән салым хезмәте түләү вакыты чыккан өчен салым түләүчеләргә пенялар билгеле башлаячаклар. Пользователям личного кабинета уведомления направлены в электронном виде. Остальным налогоплательщикам уведомления направлены по почте. Если вы не получили налоговое уведомление до 1 ноября, необходимо обратиться в налоговую инспекцию по адресу улица Ленина, дом 13. Коронавирус инфекциясе таралу белән бәйле авыр вазгыятьне исәпкә алып, салымнарны дәүләт хезмәтләре порталы ярдәмендә, шулай ук салым түләүченең шәхси кабинеты аша түләргә мөмкин. Можно также не дожидаться налогового уведомления, а заплатить налоги авансом с помощью единого налогового платежа. Единый налоговый платеж является аналогом кошелька, который позволяет гражданину одним платежом оплачивать все имущественные налоги. Нинди дә булса сәбәпләр аркасында салым турында белешмә килмәгән очракта салым органнарына шәхси кабинет өчен пароль яки салым түләү кирәклеге турында документ алырга кирәк. Адлия Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.